И вот он открылся в приложении. О, Вот дедушка. появляется фотография. Танылган учучу Михаил Девятаев турында иң жылы истәлекләрне якыннары йөрәгендә саклый. Хәзер аның турында тулырак белү мөмкинлегенә һәркем ия. Кабер янында интерактив такта куйдылар. Михаил Девятаев фашистларда әсирлектә булып, үлемгә хөкем ителеп тә исән калган. Концлагерьлар аша үтеп, дошман тылыннан немец очкычына утырып качкан хәрби. Ул шын кеше иде. Ул герой гына түгел иде. Әлбәттә, аны китапны белергә бу кеше турында, бу герой турында китап табарга кирәк, кино карарга кирәк. Ә менә хәзерге заманча технология буенча берничә секундтан син инде бу кеше турында бөтен нәрсәне беләсең. Татарстанда QR тарих проекты киң колачлы булачак диләр. 200 кеше турында мәгълүмат барланган. В прошлом году у меня пришла идея. Әлеге проектны булдыру фикере былтыр килде. Туган җиребез өчен вафат булганнар турында хәтерне заманча форматта мәңгеләштерү мөһим. Арча зиратында гына да җиңүгә үз өлешен керткән йөзләгән батыр җирләнгән. Хәзер алар турында тулырак белү өчен кулыңда телефон булу да җитә. Махсус QR код аша сылтаманы ачабыз һәм барлык мәгълүмат безнең каршыда. Сылтама аша биография казанышлар турында сөйләнә. Әлегә мәгълүмат рус телендә генә. Киләчәктә татарча булыр дип ышандыралар. Шундый ук такта Гани Сафиуллинга да куелды. Ул фронтка 22 яшендә алына. Смоленск өчен Сталинград тирәсендәге Харьков бәрелешләрендә катнашкан солдат. Зур дивизияләр белән идарә иткән. Өченче белешмә сугышта дошманнарның 5 танкын юкка чыгарган. Башкаланың мактаулы кешесе булган Петр Полушкинга куела. Такая мысль появилась. Мин егет кызларга тагын бер фикер тәкъдим иттем. Зиратларда Советлар Союзы геройларының каберләре туралы урнашкан, аларны табуы да авыр. Шуңа күрә бер маршрутка җыярга иде. Эш инде башланган, ансын мобиль кушымта буларак ясыйлар. Илгиз Шәкүров, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.